Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Оделия Бирханова. 22 март кешендә Мәскәүдә булган вакыйга барлык ил халкын тетрәндерде. Зәйлеләр дә Крокус Сити холдагы теракт курбаннарын искә алып, гомум Россия чарасына кушылды. Энергетик мәдәният сарае каршында мемориал оештырылды. 22 мартта Мәскәүдә булган куркыныч фаҗига бер кемне дә битараф калдырмады. Зәйдә Мәскәү өлкәсендәге Крокус Сити холда теракт курбаннары истәлегенә мемориал оештырылды. Халык чәчәкләр, балалар уенчыклары, шәмнәр китерүдән туктамый. Район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин да халык булганнарны искә алды, мемориалга чәчәкләр салды. Действительно, это очень страшная трагедия. От имени Заинцев приносим искренние соболезнования родным пострадавших, погибших. Бүгеннәрдә күп җирлекләрдә фаҗига курбаннарын искә алучы мемориаллар барлыкка килде. Шулай ук мәчет һәм ширкәүләрдә вафат булганнарның рухына, яраланган һәркемгә шифа сорап дугалар кылалар. Ел сайын политехник колледжда изге Рамазан аенда районыбыз мөселманнары өчен ифтар ашы уздырыла. Авыз ачу мәҗлесе район башлыгы булышлыгы белән оештырыла. Район күләмендә узган ифтар мәҗлесеннән булыр киләсе видео язмабыз. Район күләмендә узган ифтар ашы быел да бик күп зәйлеләрне үзенә берләштерде. Мөэмин мөселманнар өчен күркәм чара Коръән аятлары уку белән башланды. Район башлыгы ифтарга җыелучыларга сәламләү сүзләре белән мөрәҗәгать итте. Разиф Кәримов үз чыгышында Зәйнең социаль-икътисади торышы, алда торган эш гамәлләр турында сөйләде. Традицион ифтар ашының дәвамлы булуын теләде. Соңгы елларда традициягә кирде, төртеп җыелабыз, киләчәктә дә шулай җыелырга насыйп булсын. Мин дә рәхмәт әйтәсем килә җәйлеләргә. Чыннан да бердәм халык, тырыш халык, хезмәт җыйшан халык. Нинди генә авырлыклар килсә дә без җыелышабыз, сөйләшәбез. Ифтар ашына мәртәбәле кунаклар да чакырылы иде. Әлмәт районы имам мөхтәсибе Исмәгыйль хәзрәт Сөнгатуллин барлык зәйлеләрне Рамазан ае белән тәбрикләде. Изге айның өстенлекләре турында вәгазь укыды. Рамазан айы җәмәгать бәрәкәт айы. Рамазан аенда җәмәгать бүгенге көндә 1-10 минутка тәмәкесен калдыра алмаган егетләребез Рамазан аенда иртәннән алып кичкә акшамга хәтле тәмәке тартмыйча торалар. Бармы шундыйлар? Күргәнегез бармы шундыйларны? Җәмәгать бар, бу хакыйкать. Мөселманнар бердәм булып иңгә-иң торып акшам намазы укыдылар. Ашханәдә тезелеп киткән өстәлләр артында ифтар ашы оештырылды. Мәҗлес изге китап сүзләре, хәзрәтләр вәгазьләре белән аралашып барды. Колледж коллективы елда ураза тотучы мөселманнарга тәмле ризыклар белән ифтарлар оештыра. Мондый мәҗлесләр исә район шәһәргә уку йортына зур нигъмәт, бәрәкәт һәм тынычлык иңдерә. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Соңгы елларда районда умартачылык белән шөгыльләнүчеләр саны арта. Бал җитештерүчеләр табыш алганчы шактый проблемалар белән очраша. Шуңа күрә кортчылык турындагы законнарны, яңалыкларны белеп тору мөһим. Булар һәм башка мәсьәләләр хакында хакимият бинасында узган киңәшмәдә сөйләштеләр. Яз җитү белән умартачылар яңа сезонга әзерләнә башлый. Җаваплы чорга керер алдыннан кайбер мәсьәләләрне тикшерү хәл итү мөһим. Шул уңайдан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе башлыгы Фәргат Камалиев җитәкчелегендә умартачылар җыелышы узды. Фәргат Камалиев район җирлегендә умартачылар үсемлекчелек белән шөгыльләнүчеләрнең эшчәнлегенә тукталды. Район буенча хуҗалыкларда 236 умарталык исәпләнә. Яз җитү белән умарта тотучылар өчен мөһим проблемаларның берсе кырларны эшкәрткәндә умарта кортларын саклап калу. Авыл җирлегендә умартачылар хуҗалыкның агрономы белән даими элемтәдә булырга тиеш. Басу культураларын умарта кортларына бал җыярга уңайлы итеп чәчүне нәкъ менә җир белгечләре оештыра. Россельхозцентр филиалының җитештерү бүлеге башлыгы Айгөл Габдрахманова ашлык басуларын корткычлардан эшкәрткәндә умарталарга зыян салмас өчен химик препаратларга караганда биопрепаратларга өстенлек бирү мөһимлеген ассызыклады. Киңәшмәдә үзара зыян китерми генә киңәшләшеп эшләргә дигән нәтиҗә ясалды. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Яз белән бергә умарта кортлары да уяна. Бал кортлары салкын, шул ук вакытта карлы кышны ничек чыкты? Хәзер умартачыларга нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Булар һәм башка үзенчәлекләр хакында белү өчен без умартачы хуҗалыгында булдык. Нынче снега вот сколько много.
Һәр язда көннәр җылыну белән умартачы Александр Дурманов үзенең умарталарын барлый. Аның өчен иң кызу һәм җаваплы чоры башлана. Чөнки җәен җыелачак балга нигез нәкъ менә хәзер салына. Вон, видите, пчелы? И вот я пакетиками сделал это. Останың умарталарын ныклы, шуңа күрә курыкмыйча ояларны урамда кышлата. Махсус һава керүче тәрәзәләр булганга умарталарның кар астында булуы куркыныч тудырмый. Беренче эш итеп кортларга өстәмә азык бирергә кирәклеген дә онытмау мөһим. Вот сегодня вечером опять им поставлю на ночь. И они будут это собирать, и уже гарантия будет, что это 100% он выживет. И он уже, сейчас облет начинает, облет они, видите, очистились. Они начнут сейчас яйца матка начнет откладывать. Александр Дурмановның умартачылык белән мавыгуы кичкенәдән килә. Әтисе дә тәҗрибәле умартачы була. Бары 2 оядан башланган кәсеп Александр дәдә өчен җан тынычлыгы бирүче шөгыльгә әверелә. Любовь к пчелам все-таки у меня от родителей, от папы перешло мне. И я завел тогда 2 ули купили мы с племянником. И так вот потихонечку начали разводиться. Раньше держали около дома, но проблемы там были. Начинаешь в огород выходить, начинает кусать. И решили вот сюда, вот на эту, за огородами уже. Көннәрнең матур торуы умартачының ярты бәхете. Дөрес, былтыргы корылык белән Александр Дурманов мул уңыш җыя алмаган. Ә быел җәйгә өметләре зурдан булуын яшерми ул. Если пчел не будет, уже, и, как говорится, и говорят, и жизни не будет, потому что ни опыления не будет. Вот, говорят, у нас тоже приезжают все ко мне в деревню с городов-то, там уже сада-огорода в Челнах тоже. Ну, мы же в Челнах 11 лет прожили. Друзья приезжают, и все удивляются, почему вот у вас смородины столько? Я говорю, как? Опылители у нас свои. Кайчандыр умартада гөжләп торган яңа пелчикәүдә хәзер тынлык хакимлек итә. Киләсе көннәрдә дә кечкенә авылның зурайып, яшьләр бала-чага белән тулы урамнар булуын бик тели карт. Все у нас тут есть, и ягоды, и грибы. Ну вот, когда дождей нету, тоже плохо. А так, чтобы вот хочется, чтобы в нашей деревне, чтобы дома строились, чтобы детки бегали, свадьбы были. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зейдә күп катлы йортларны ремонтлау программасы быел да гамәлдә. Яңартыласы 20 йорт планга кертелгән. Төзүчеләр урамының 10-нчы йортында капиталь ремонт эшләре башланды. Подрядчылар эше махсус комиссия контролендә. Әлеге йорт шулай ук безнең Ишегалды республика программасында да кертелгән. Төзүчеләр урамындагы 10-нчы йортта капиталь ремонт эшләре башланды. Эшләрнең сыйфаты Түбән-Кама районара дәүләт торак инспекциясе контролендә. Капиталь ремонтны исә районда ел сайын тәҗрибәле подрядчылар башкара. По мере выполнения работ мы приезжаем, смотрим, даем замечания. Вот потом, значит, подрядчики начинают подписывать акты выполненных работ, и в конечном счете завершается актом приемки дома в эксплуатацию после завершенного капитального ремонта. Җылыту сезоны тәмамланганчы эшләр әлегә подвалда башкарылачак. Хәзер исә инженерлык шелтәрләре яңартыла, кайнар су трубалары алыштырыла. Сейчас пока занимаемся только заменой инженерных сетей отопления, горячей воды и отопления в подвальной части, то есть ниже нуля, так как остальные виды работ уже будут производиться после отключения системы отопления. Төзүчеләр проспекты 10-нчы йорт территориясе дә безнең Ишегалды республика программасы буенча яңартылачак. Биредә балалар уен мәйданчыгы, спорт комплексы барлыкка киләчәк. Буларның барысы да йортта яшәүчеләрнең теләк-тәкъдимнәрен исәпкә алып башкарыла. Будут, значит, заменены скамейки на новые, урны на новые. Будет на детской площадке установлен спортивный комплекс для детей, и будут для уже взрослых и детей будут спортивные тренажеры, то есть велосипеды, лыжи. Вот данный комплекс в этом дворе будет. Почему приняли решение такое, жители сами приняли. Зейдә күп катлы йортларны ремонтлау программасы быел да гамәлдә, яңартыласы 20 йорт планга кертелгән. Капиталь төзекләндерү 15 августка төгәлләнергә тиеш.
Республика буенча игътибар язгы каникуллар профилактик атналыгы башланды. Аның максаты каникул вакытында үз ирекләренә куелган балаларга күбрәк игътибар биреп, алар катнашындагы юл транспорт фаҗигаләрен кисәтү. Акция 23 марттан 1 апрельгә кадәр дәвам итә. Аның барышында җәяүлеләрнең дә, машина йөртүчеләрнең дә юл йөрү кагыйдәләрен үтәүләре исәпкә алына. Шулай ук каникул алдыннан балалар һәм ата-аналар белән мәктәпләрдә, балалар бакчаларында юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча әңгәмәләр үткәреләчәк. Юл хәрәкәте иминлеге хезмәткәрләренең булай алдан кайгыртып куюы да аңлашыла. Быелның 2 аенда гына республика юлларында 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 56 юл транспорт фаҗигасы теркәлгән. Аларда 2 баланың гомере өзелгән, 60 төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алган. Үлүчеләрнең икесе дә пассажирлар булган. Шуның белән бүгенгә хәбәрләр чыгарылышы тамам. Мин сезнең белән сау булышам. Исән-имин булыгыз.